Коронавирус кешірген кішілерді қон әйләніші ауырлары күшейген. Татарстанда 2020 yılda COVID-тан соң шундай 7400 кішінің ғымыр өзілі. Ерек ауырынан интегушілерінің вируслардан нешік соқтарға. Эфирда тайыны нұқтасы тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов есеміз. Хайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Шынанда тема жидди, хам үлішілер сонында көп. Міне 23%-қа ортқан екен әлігі қон әйләніші. Ауырларынан үлүшләр саны һәм Марат әфәнде менә коронавирусның йогынысы зур микән монда? Я әлбәттә, бу ковид инфекциясына организмга тәсири бик зур. Ул әле слуш органнары гына түгел, беренче чиратта кан тамырларына җәрәхәт ясый, икенче нәтиҗә кирәк, канда тромблар хасил булырга бик еш сәбәп булып тора. Шуңа күрә менә инфаркт, инсульт деген ауырлар енді алар бірінші біздің осложнение болып тұралар шушы коронавирус инфекциядан соң әйтерек керек олар кіші ауырған вақытта алар барлыққа келмеске де мүмкін бірнеше атнадан бірер айдан соң да бізге міне кішілер мүрәжағат етеді хастаханаларға шушы инсульт инфаркт аурулары білен әйтіп кетесі келе міне кішілі коронавирус инфекция кешірдім де тіріліп кеттім деген сөз түгіл статистика бойынша бұл бүтін дүния статистика көлемінде алған мәліметтер орташа 10% кішігіне тіріліп шыға ковид инфекция кешіргеннен соң жүрек аурулары болған кішілер енді бұл бұл бүтін ғұмумен бүтін кішіні алғанда 90% кіші ковид инфекциядан соң қайсы жеңіл формада қайсы ауыр формада түрлі симптомдар білен яшыға тура келе симптомдарымен санағандар да кайбір шушы тикшерүүлөрдө 208 симптом санап чыгаргандар шушы коронавирустун инфекциядан соң кишилерде хасыл болот һәм бул симптомдор менен албетте кирешиш керек мына бул шартта эле реабилитация биздин биринчи чиратта анын турунда сүйлөшөбүз нак мына тапшыруу барышында тирнеклендирүү турунда да Гүлназ ханым ковид мына кимдерге нече керек йогунту ясый экен кимдер элеге ауруну электрге көбүрөөк дучар боло ала ала мына умуман элеге жүрөк оорулары менен турудан туруп параллелимте өткөрсөк нак мына кимдер коркунуч астында мында шуну айтасым келе бир нече түркүм хроник ооруларын белгилеп өтөрө керек эң биринчи орунда бул кан жүрөк һәм кан тамырлар ауруы шулай ук үпкәләрнең хроник обструктив ауруы үченчесе бу шикәр ауруы дүртенчесе онкологик чирләр һәм шул группа рискага дигән кешеләр керә инде 70 яшьтән дә өлкен булган кешеләр һәм шулай ук иммуносупрессив дару куллануучы кешеләр керә менә бу иң основной төркемнәр коронавирус болған ұшырақта шир өзінен өзі бик жеңіл бармы енді аларға нығырақ бәрі бұл кішілерге демек аларға нығырақ бәрі әйе аларының прогнозлары да түрліше бола олдан айтып болмайды фораздап мына біз айтамыз қон тамырлары аурулары жүрек аурулары деп шыннан да мында барлық жүрек аурулары білән интегушілерге де коронавирус мына кімдер жеңіл өткереді дейміз мұнда бұл өлу ұшырақларында марат әфе неше ойлайсыз барысында белерге керек ме екен бір бірісі білән әлі енді мына бұл соннар ілікте бит енді барыбір жүрек ауруларынан кішілер көп өлейді дұрысымен айтқанда қазір соннар артты аларның барысы да міне егер де кімдер енді вирус іліктірген екен һәм өлген екен мұнда турдан тұрып бейленішілері керек ме әлі аларны айырым қорарға ма екен неше ойлайсыз Әлбәттә, һәрбер врачтың бу беренче мәсьәләсе булып тора. Бу аурудың мен Европага мисал китерә алам, инсульт буенча, инсульт белән кеше килә икән, беренче чиратта табиб сәбәбен белергә тиеш. Чөнки сәбәбен белмәсәк, без профилактик чараларын тиешлечә үтә алмыйбыз. Шуңа күрә бу ковид мәра сәбәп булып тора, әле икенче сәбәп, чөнки ковидтан башка да біздің аурулар бик көп бүтін кірген кіші инсульт инфаркт белән бүтінесе де ковид деп айтуға болмай һәм аларны бір бірсін электіре деп айтады бит әлі ілігірек болған аурулар алар шулай ук мына вирус электіргеннен соң ничектер күшейіп кете яисе енді соңырақ өзін де білдіртірген мүмкін әлбетте сіз мында айтып кеткен тірнеклендіру турында мына рәмзия ханым шифаханалар турында сөйлешмекші едік чөнки қазір нақ мына тірнеклендіру процесі һәм түрлі программалар ұйыштырылды бит енді тірнеклендіру юнәліші бойынша мына шул уақытта сөйлесеңіз дейді сіздің шифаханаларда нидерек іш башқару эффективлыгын инде аның санаторийны бәйләп ала урман ерак кына түгел голубое озеро үзенең табигат шифасы белән шушы хастаханәләрдән килгән коронавирустан соң ауруларга бик ярдәм итә
аларның яши торган условиялары, карыйбыз, балансы ризыклар, ашау, йол итү бөтенесе дә программага кертелгән. Тагын шуны әйтеп үтәсем килә, дәрәҗә сәламәтлек процедурасы. Нинди процедуралар соң коронавирустан соң килеп, аларның иң беренчедән иммун система бик каушала ите. Шуны ныклау өчен менә бездә бер ничә программа коронавирусларныкы Тансун килген ауруларныкы айрым бер программа утверждённый генеральным директором һәм Министерство здравоохранения Роспотребнадзор белән. Менә нинди лечениелар керә? Минеральный су. Менә ауырган вакытта опорно-двигательный системага бәрә, йөрәк ауруына һәм сулыш функциялары ауырдан эшли дип әйтим инде. Шуларның ярдәме өчен сухи углекислый ванна, массаж бик әйбәт, чтобы нитсен. Кешеләр күп киләме менә бу тернәкләндерү курсын узырга? Гадәттә бит менә терелгәннән соң инде күбесе менә мин вирусны уздырдым да, күбесе эшкә чыгарга ашыга. Бездә бит менә шул ук реабилитация һәм тернәкләндерү процессы бик күләммәгән әле. Менә кешеләр аңлап киләләрме һәм кемнәр күбрәк килә сезгә? Аңлап киләләр. Менә Şi mertebe kilişiler de var bizde. Şuşu avrudan son. Onların şifa olup, neticesini kurup giteler. İyi paftorunu kileler. Qabat, qabat. Hamında biteli, iş ortalarında da davalanışlar var. Şulay o indi hastahanelerde de tırnaklendiri uzuşlar var. Lakin koy bir öler hali xoluk medicinasında kullanan Firaya Hanım. Adette mine bu virus başlangandan son kubler indi kibitlerge barıp şuluk imbir, limon satıp ala başladı. Mine şundan da nerseyinin gerdemi diye siz indi tikşirgensizdir, korağansızdır. Hem neticeleri var mı mine bu xoluk medicinasının? Bize bir tuğaş immunay sistemi belirle bizim soklar için. Bizim immuniteti başlana tolaqta, limfının neyinde tuğmasında, limfının tiyinlerinde ol yaşay immunay sistemi. Onlarını jilik şıxara, как бы şıkarda şıxara. Immunay sistemi pandemiya vaxtında bizge bilinmegen, onu kişine soklarga. Şunun için onu kütterebe kerek. Kütergen vaxtta en birinci qorala kerek rizıklarının çıkaşıbız. Onları son uyut kuyruğu, bağırdın nçik işlegenin qorala kerek. Dige soru suyunun sıyığı bir yakşı bulurğa deyir. Ol soru su yakşı işlegen vaxtta immunitet yakşı işley. Onları son bir tül immunay sistema dige nçik aydıbinde Jipte ayrım şair şekilde basıp durmay. O bizim şekilleri biz, bağırları biz, anbiyelleri biz, tıga oşkazanlası bizi, narsın oşkazanları biz, onlar bir yakşı işlerine deyiş. Şunun için anda bir kubilenler de buluşa. İmbir tozu buluşa. İmbirini yesi babilen kursağız. Yesli kendin, допустим, oşkazanlası soğunda sok kub bulsa, ona bir kub kışıya barmış olay bit. Limon da şula bir kub kışıya barmış. Anam tıga İng mühimi bilgi kerek, bitirsin әйтмешлей золотая серединка булырга тиеш. Күләмен чамаларга кирәктер инде монда. Һәр организмда да торадыр бит әле бу. Шулай, поэтому фильтровальная система у безнең бауыр, правильно, выделительно у безнең почкалары без билләре без лимфатическая системалар бүтәсен кара кирәк. Аннары соң йөрәк авыртуларын, шикәрне, аннары соң щитовидные железалар бит, бүтәнесе бергә бара. Шуның өчен общий комплексный как бы схема кирәк. Анда бер рецепт кына булмый. Doimi rəvşdə mənə kullanırğa kirək məni, niçə kirək? Virus elektrigəndən sonra indi kullanu yarıymı, yoxmu mənə, niçə kirək? Abişdə kişilər tıqə jəkərdə uzğaş, kizə kirgəş, immunitini kütərə başlı var. Ay, uzə qışkınə, kişinin immunitini uzə, как бы, uzə ул yaxşı rəvşdə kirə. Abişdə şulay. Но мне кем хәзер, значит, аурта коронавирус белән и ОРЗ белән бик каты ОРБ белән алган кешеләргә уже уле башлыдан ничек иммунитетны күтәрергә шулай бит. Менә ул быел бик не булды. Остра. Әйе, быел, әйе, бигрәк тә актуаль булды. Марат әфәнде, менә шуннан да монда күп кеше витаминнар эчә башлый. Менә монда бит әле вирусны электергәнче, мәсәлән, инде витаминнарны кулланырга буладыр. Вирус вакытында һәм вирустан соң без бит интернетләндерү турында сөйләшәбез монда. Менә һәр кеше үзе билгеләргә тиеш. Менә монда барыбер тобик камера җагат итеп кенә бар нәрсәнең күләмен белергә ярый микән? Әгәр витаминнарга килгәндә, әйтергә кирәк. Әгәр бу витаминнар безнең азык белән кирәк икән, безнең монда берни куркынычы юк.
мына шексиз ашыга болот деп айтылат керек. Эгер энди дару формасында бу витаминдерин киши алырга тилей экен, мына үчүн лабораторияга барып, азыр мүмкүнчүлүктөр бар, башта текшерге, сиздин канда бу деген эки витамин эмне деңгээлде, һәм шуңа карап энди лечение алырга керек. Чөнки витаминдерин шексиз дару халинде ашо Әлбетте, передозировка деп әйтәсең, тоже бик әйбәт нәрсә түгел, шуңа күрә шамалап, табиб белән киңәшеп, шул очракта гына бу даруларны кулланырга мөмкин. Һәм тернәкләндерү турында сөйләшә башлаган идек, менә бездә бу система киленгән икән, менә кеше инде тирелә, вирусны үзенә үткәреп җибәрде ди, һәм аннары соң алга таба менә эшләү. Урыннар җитәрлек, менә кешеләр мөрәҗәгать итәләрме, гомумән менә бездә сәламәтлеккә карау дәүләт тарафыннан һәм үзләренең пациентларының үзләреннән ничегрәк икән мөнәсәбәт менә бу якта? Әлбәттә, бу авыруларга игътибар бик зур соңгы вакытта, менә шушы эпидемия вакытында инде Bizim maksus register var bu ağrılarının. Şu registre karab kişiler hatta kaybır şaklarda bisplatına darular berige de şunlu təqdimler var. Mine bu kileşikte borga teşte binde şanıp kalabız. Şimdi mine bu kanlı işmasqa karşı kiletiran darular. Antikogulant deyip bize tebizinde alar kıymet derecedeki darular. Bu darular bir maksus именно шушы коронавирус кишерген ауруларга кулланырга чөнки менә әйтәсең килә, менә әгәр табиб тәкъдимнәр белән чыгара икән шифаханәләрдән, бу даруларны әлбәттә кишертмичән ишләргә кирәк, чөнки бу дарулар ишмәсәң, безнең риск арта, инсульт, инфаркт шундый даруларга. Ә булар инде безнең үлемгә, инвалидка китеп чыгарганның ауруларның беренче чиратта тора торган аурулар. Гүлнас ханым, еш мөрәҗәгать итәләр менә, кеше күп килә башладымы, бу көннәрдә булсынмы? Хәзер бит инде әйтәләр, әзрәк барыбер вакцинация да башланды, кимүгә таба бара дип, менә нидерәк тенденция күзәтелә? Соңгы вакытта әзрәк күбәйде очраклар. Безнең госпитализациялар әзрәк, ну, на самом деле күбәйде. Киләләр дә һәм нәрсә эшлиләр алар, нәрсә белән бәйле бу? Пневмониялар була, то есть без үткәрәбез бөтен диагностические процедураларны, анализларны алабыз, компьютерный томография алабыз һәм пневмония булган очракта безгә хастаханәгә яткырабыз. Ә менә үлү очракларын кимитеп буламы, юкмы бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа ғасыр телеканалында таяну нокта ұстап шыру. Біз бүгін юрек ауырлар турында сөйлешәбез. Бүрек тәмінә бұ ковидтан соң, коронавирустан соң, тірнәкләндіру процесслары нечек ұза. Рәмзия ханым, шынан да мына профилактика турында күп сөз барды. Профилактика юнәлешінде ниндерек ішлер олып барыла икән бүгін? Біздің профилактика бойынша ішлер олып бара, шушы хроник ауруларына кимету үшін һәм менен тагын әлеге дә баягы лечениеларны әйтеп үтәсем килә. Геродотерапия сүлек белән лечит итү бик файдалы нәтиҗәсе бар. Сухи углекислый ванна, массаж, электролечениелар, лазеротерапиялар бик яхшы нәтиҗәле. Әйер шартларында ничектер буламы, Фирая ханым, ничек уйлыйсыз, тернәкләнеп, шулай ук инде ниндидер процедуралар узып, әллә баядыр махсус хастаханәләргә яисә инде шифаханәләргә барырга кирәкме? Анда барырга тоже кирәк, но үләнә дә эчергә ярый. Менә нинди үләннәр, без әле әйтмәдек, нәрсәләрне эчергә ярый? Сөт кызырга, менә табул гүләне, аннары соң донни гүләне, аннары соң тол кайрысы, аннары соң баярышник, Баяжды үлән гәҗимер белән белә кушып ичәргә кирәк, чтоб кан куермасын өчен. Аннары соң кура җиләге, яфрагы, кура җиләге үзе бик яхшы кан чистарта. Аннары соң диңгез балыгы канны бик яхшы сыйгайда. Аннары соң шоколад горький бик яхшы канны сыйгайда. Но чтобы кан куермасын өчен лимфаны кура кирәк, бирләрне, бавырларны кура кирәк. Иң беренче бавырга диге үләннәр бик бар. Ул бессмертник үләне, ул пижма үләне, ул таволга үләне, подорожник үләне, ромашка үләне. Алар бик күп алар дөнья. Укроп үләне, аннары соң расторовч үләне. Алар бик күп алар дөнья. Теге тілі-тілі соған ішіліп аларыны бұла. Аннары соң бейлерді ішілер үшін семи укроп керек, флагдянка үләнелер, брусник үләнелер, аннары соң манжеткалар, бұдырлар. Мұндай мұхим бұталы бітмәскедір әлі бұй сімлікті. Алар бик көп қазалы алғашқа кіші интернеттіна ұқып білі. Әйе, мағлумат көп, лекен көбісі бетінде, мәселен, ұқыйда әлі дұрыс файдаланмасқа мүмкін, организмында ойларға керек. Интересі чесасу керек.
işirge en birinci, чтобы бирле яхшы эшләре, чтобы кан куйылмасын өчен. Әйе, монда кан тамырлары авырулары дибез, Марат әфенде. Моны койдан ачыкларга була, менә алдан билеп. Монда бит инде яшьләрдә әле күп кенә йөрәк авырулары белән хәзерге вакытта авыру дип әйтсәк буладыр. Чөнки әгәр дә без, әгәр дә бу очракта инде менә бу бөтен медицина алабыз икән, моны диспансеризация ярдәмендә генә ачыклап буламы? Әле нинди дирек профилактик чаралар бар, нәкъ менә аны ачыклар өчен? Әйе, мин дәстәп кенә кушылып әйтмәк сием сыйықша турында, біздің көп кенә кішілер, бірек те лікен ешті кішілер, сыйықша бік шырге жаратмалар, егер физиологик нормаларын алыпсақ, кіші хар кеніне расчет бар, 30-35 миллилитр 1 килограмм кішінің весіне қарап, сыйықша қолланырға тиеш. Көп кенә түгі бітін аурулар 100% деп етіре керек, хастаханаге ашығыш ярдем бригада сап келген аурулар, бітінісі 100% қанын текшіріп қарағаш, сыйықша жетмей қанда. Шоң кірем міне, бұл таған бір бік жингіргіне асыл, но бік нәтижелі асыл, кіші су ішіре дейш. Олдан міне, нешік білерге жүрек аурулары? Жүрек аурулары, әлбәтті сіз әйтіп кеттігіз бұл шырақта, міне, емді диспансеризация бірінші орында тұра. Біздің әлдегі бай халық бік диспансеризация барасы келмей. Кішілеп кетірен кәбік кішілеріне поликлиникалар алып кетелер. Міне бұл бірінші асыл кіші келіп, элементарына қуанына беріп, кардиограмм ясап, давлени хотя бы өлшерей керек. Міне әлігі де баяғы кішілер кере, давленесі 200-ден артық қуан жегіре баш мейіне. Олар ғымырында бір давленде өлшерген жоқ, шушы 200 давленмен неше жыл жүрген Қыдай өзігіне білі дебетірей керек. Шоң өкер хотя бы давленесінің кіші өлшеп білсейді, бұл жы біздің риск бірмен бір кемірейді. Шынки біздің қуан көтерілі ауруы, гипертония деп әйтеміз. Ол бірінші ширатта тұра, шушы қуан тамыр ауруларына кетіріп шығаратыған рисктар бойынша. Хәмі ол бік жеңіл біздің коррекция беріле тұрған етерек керек факторларына. Шоң кірі біз, например, еш көбік факторын алсақ, біздің бірінші кті кішіні ешірті болмай әдавлейіні, біздің бүгінгі күнде бік көптерлі бірінші группа препаратлар бар, вақытында ауруларына ішіп контроль атысақ, біз етерек керек бұл аурулардан кеше кірген мүмкін. Хәм аурудан соң міне неше керек әзірленірге, неше керек организмны сақларға хәм ғумен, Гүлназ ханым, неше көлесіз аурудан соң сәлеметлікке иғтибарын арттыру керек ме? Ну, белгілі бітерек керек, қайт білен ауыртқаннан соң нинди де айрым кеңешләр бирелмей. Не әйтеп үткән шәйендә антикоагулянтлар бар кешегә язабыз. Чөнки ул доказанный профилактик чамасы булып тора, мерасы булып тора. Барысы да пациентның хәленә бәйле инде. Әгәр инде ул стабильный икән, без инде әлеңде специаль реабилитационный нәләр язмыйбыз инде аңарга. Күп очракта пациент үзенең элекке яшәү рәвешенә әйләнеп кайта. Ну, тулы сәләмәтлек торгызу өчен әлбәттә реабилитация күп кавер кешегә кирәк һәм вакыт кирәк. Пневмония кишергәннән соң инде кеше үзенә карарга тиеш инде. Иң беренче менә признакларыдан инде ул кан басымы, температура күтәрелү һәм менә яңа үзгәреш, яңа үзгәрешләр булуы. Шуңа күрә, әгәр инде тискәре үзгәрешләр булса инде, иң ал иң беренче инде табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Барысы да тәртиптә булса, мәсәлән, бер барга кирәк. Менә әгәр дә син инде үткәрдең икән, монда төрле формада җиңел булсамы, авырмы, һәм син үзеңне хәзер бик яхшы хис итәсең икән. Менә нишләргә бу очракта? Эшкә чыгасың инде, эшлисең икән инде, ничек аңарчы ничек яшәдең, шул яшәү дәрәҗәсенә, шул рәвешенә. Нинди даимилек белән тикшерелеп торырга кирәк монда? Һәм шун андый нәрсәләр юк, менә именно вакыты бер каяда күрсәтелмәй. Әгәр инде ул авыр кичергән икән, біз әйтәбіз енді бір айдан соң тағын бір анализлар һәм тағын бір компьютерный томографиялар шундай мына диагностический процедуралар өткәрсәгіз әйбәт болар еді дип шулай айтып выпискада язабыз енді. Әгәр енді ол жеңіл формада өткәрелә икән енді һәм аңа бір нәрсә дә борчылмый, участковый терапевт определять итә енді аңа эшкә чыгаргамы или аңа дальше әзірәк больничный продлевать итәме енді. Көп шырақта енді кіші өзінің ілік халіне қайта енді көп жақта. Марат ағам, сіз айтасыз. Степ кіне бір етіп кетесің пілі, біздің өзі тәжірибе бойынша, тәжірибеден шығып, етір едім, кішілер жеңілше формада кешіреген болған шырақта да, шығып шабырлатып, ішке барам, мен мен сау сәлемет деп, ашқанырға керек ме, екіртіндеп кіне. Бігерек де, мен қайбір кішілер бар, өзінің иммунитетін көтерге деп, ашқына сразу больницадан шыққан екінші күні кетемоншаға яхшылап шабына анасын қайбірлері мен закалистен салқын су білен сразу қиына башлы қайбірлері міне біздің тәжірибеде бар футболын ашып кетеді ковид
ауырдан соң. Бу туры жол осложнение аларга айтып кеттим бит. Мен кишеле ковидтан соң тирелип язылды. Организм да зарбулмастан кине. Я шуңа күрә менә тиге. Любой пневмонияны вообще. Экотлеп экотнеп кине элеккегә тормышка килергә кирәк. Ә менә шифханаларга еш киләләрме? Һәм нинди дирек пациентлар килә сезгә? Авыр кичергәннәреме, җиңелрәкме? Һәм нәрсәләр аларга аерым һәр берсенең организмына карап бирелә менә бу программа? Төрлесе килә, авыр кичергәннәр дә, җиңелчә кичергәннәр дә, аларның специально шушы коронавируска каршы һәм аннан соң чыгу өчен төрле сәламәтлек процедуралары үткәрәбез. Һәр берсенә дә аерым үзенчә авыруына карап. Әнинди яшлык белән килергә кирәк менә шулай ук һәр кешенең аерым очрагы булмый. Аера очраклы да мөмкин и тагын бездә эшләнгән берничә төрле программа йөрәк авыруына сәламәт процедуралары бар специальный программа опорно-двигательная система буенча һәм детокс очищение организма бик күп программалар әйтеп үткәнчә. Һәм әйе, монда әгәр дә без инде сәламәтләндерү юнәлешен алабыз икән, Фирай ханым, менә шуннан да ниндирәк киңәшләр бирер идегез. Әгәр дә алар менә үткәреп җибәргәннәр икән авыруны, һәм үзләрен яхшы хис итүчеләр нәрсә эшләргә тиеш. Һәм әле барыбер менә әйткәнебезчә бит инде монда тиз генә эшкә чыкмаска да мөмкин. Кешеләр һәм үзләрен әле бәлки сәламәт яктан сизеп тә, әле бит күпмедер вакыт узмыйча барыбер алар 100%лык элеккеге халәткә кайта алмыйлардыр. Шулай инде. Но кишинин битинин өзүнүн киши бар, бул как бы подсказка берип тура. Ул менде неге азыр неде ишке, неде спортка азыр даярны уже иштен бар дүрөн бул. Но мына уленнер болгон вакытта мына айтырым, что внимание болгон вакытта уленнер бит бик көп. Теге альвеолар ишлери ишет. Альвеолар ишлери ишет, уленнер да бик көп. Анда расын бик ашы бар жыр бар сучи. Мына жыр теге иштеги хайванның иштеги жыры кирәк. Ул оказывается, шул альвеоларны ашып тура икән. Шкәндә менә ишкән вакытта или ашаган вакытта только бауырны утыртырга ярамый, бик күп ашарга ярамый. Ә үләннәрдән соң бик яхшы үлән бар, медуница үләне, ул как раз называется үпкә үләне. Первый цвет бар, аннары соң ни бар, манжетка бар, бодр плющевидная бар, аннары соң наратның бере бар, андыс тамыры бар, дягель тамыры бар, аннары соң цикорий, лапух, адуванчик тамырлары бар, аннары соң прей, сарук тамыры бар. Алар бүтүнесе пайда бере ишкан вакытта лимфатическая системага и бронхолегочная системага. И менә шушы жирны бер чәй кашыгы шушы үлән төбәсен салып ишлеге ярай. Ул шундай яхшы файда бере. Если кишекәрдек бик күп күтәренке булмаса, үләннәрне можно бал белән ишергә. Но балны ишкән вакытта ул авызда булырга тиеш, бакалда түгел. И иң яхшы бал, менә безнең чәйне күп кеше белә инде, теге утырган бал. И кәрәзде бал. Алар авызда булырга тиеш. Авызда булган вакытта ул сразу кирә лимфага. Ашказан асты бизе, аны даже сизмичә калмый. Сотовый балда, кәрәзде балда, проболис, перга, пыльца, забрус, воск, мед, алты бар антибиотик иммунал бар. Шуның өчен аны җыдырга ярый. Если бал 3-4 ел торса, кәрәзде бал, аңа бернәрсә булмый. И аны ашаган вакытта ул почти авызда җибеп бетә. Ә беренче 2 елда аны чәйнәп чыгара. Шуның өчен үлән белән шуны курсагыз, шундый яхшы сыйфатлы бер способ була. Әйе, һәм игътибар итсеннәр иде мондый киңәшләргә дә. Марат әфәнде, хәзер инде медицина өлкәсеннән дә әйтик, менә бу йөрәк авыруларыннан үлүчеләр санын киметүдә сезнең нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Мен беренче әйтеп киткәнчә, әлбәттә сакланырга кирәк авырмаска. Моның өчен безнең хәзер вакцинация бик киң таралып килә, шуңа күрә бөтен кеше тагын бер исенә төшерим дим, анмасыннар вакцинация турында. Әгәр инде авырган кешеләр очракта, алар менә табибларның киңәшләрен тип үтеп, бирегән даруларын эчеп, бәяләре кыйбатрак булса да, акча табып, бу даруларны әлбәттә эчергә кирәк. Сәламәтлекне саклап калу өчен беренче чиратта куркынычсызлык чараларын күрергә кирәк, йөрәк-кан тамырлары белән аеруча шаярырга ярамый. Исәнлектә күрешергә ясын.